Амансыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда мин Эльвира Камалетдинова. Шушы көннәрдә Азнакай районында тагын бер янгын теркәлде. Бәхеткә каза күрүчеләр юк. Кичә 15 сәгатьтә 87-нче янгын сүндерү частина Мәсгыд авылында шәхси йортта янгын чыгуы турында хәбәр килә. Янгын сүндерүчеләр тиз арада һәлакәт урынына бара. Ут чыгуның сәбәбе электр җиһазларын кулланган вакытта янгын хәвефсезлеген сакламау. Янгын сүндерүчеләр игътибарлы һәм сак булырга, янгын чыккан чиракта кичекмәстән 01-101 телефон номерлары буенча хәбәр бирүегезне сорый. Халыкка югары дәрәҗәдә медицина хезмәте күрсәтү өчен заманча шартлар тудыру максатында район үзәк хастаханәсенең стационарында капиталь ремонт эшләре бара. Капиталь ремонт эшләре бинаның бер ягында инде тулысынча диярлек төгәлләнгән. Халыкка уңайлы булсын өчен моңа кадәр өске катларда урнашкан рентген, лаборатория, ЭКГ, ФГДС кабинетлары да беренче катка күчерелгән. Обновление мебели будет на 7 миллионов 200 тысяч рублей с лишним будет производиться закуп, то есть это уже в ближайшее время. Биредә барган төзекләндерү эшләре һәм ремонт барышы белән район башлыгы Марсель Шайдуллин да танышты. Район башлыгы сырхаухана җитәкчелеге һәм подрядчы оешма каршына төзекләндерү эшләрен сыйфатлы һәм билгеләнгән вакытка башкарып чыгу таләбен куйды. Шәһәрдә, районда яңа елга әзерлек тулы куәтенә бара. Урамнар бизәлә, боздан төрле сыннар да ясала. Быел да бөтен Россия грантын яулап заманча реконструкцияләнгән Сөембикә урамы, район һәм шәһәр мәдәният сарае Татарстан мәйданын тоташтырып әкият иледәй бизәлде. Төрле утлар белән җимелдәп торучы сыннар, сәнгать образлары кечкенәләргә генә түгел, өлкәннәргә дә бәйрәм рухы бүләк итте. Азнакайдагы Татарстан мәйданында урнаштырылган чыршыда да төрле төстәге утлар кабынды. Биредә ясалган таучыклар, боз шәһәрчекләре, яңа ел бизәлеше балаларны, район халкын көн сайын сөендерәчәк. Азнакай районы иҗтимагый советы, район совет аппарат җитәкчесе Айдар Хәлиуллин һәм Актүбә бистәсе башлыгы Александр Севастьянов белән берлектә кичә Актүбә бистәсенең Барс спорт мәктәбендә булдылар. Бу турыда тулырак алдагы материалда. Җиңел атлетика, футбол, чаңгы ярышы, стендлы ату. Актүбә бистәсенең Барс спорт мәктәбендә спортның әнә шушы төрләре буенча 320дән артык кеше шөгыльләнә. Алар биредә спорт осталыгын арттырып кына калмый, сәламәтлекләрендә ныгытады мәктәп директоры Марсель Салимов. Мәктәп бинасы яңа булмаса да балалар һәм өлкәннәргә спорт белән шөгыльләнү өчен барлык шартларда тудырылган. Күптән түгел яшь чаңгычылар өчен чаңгылар да сатып алынган. Алар бүгенге көндә дөнья, Европа чемпионатларына әзерләнә. Азнакай районы иҗтимагый советы мәктәпне карап чыкканнан соң ату полигонына юл алды. Биредә күптән түгел оешкан взлет иҗтимагый оешмасы эшчәнлеге белән дә танышты. Киләчәктә патриотик юнәлештә эш алып баручы балалар иҗтимагый оешмалары белән дә хезмәттәшлек итәргә планлаштыралар биредә. Иҗтимагый совет вәкилләре укыту тренировкаларының нинди шартларда узуын да карадылар. Иҗтимагый совет рәисе Лилия Әхмәдишина Азнакай районының күпчелек спорт учреждениеләре яхшы якка үзгәрүен билгеләп, биредә тренерлар, профессионаллар эшләүе мөһим. Алар үз тәҗрибәсен балаларга тапшыралар һәм әлбәттә иң мөһиме булар барысы да бушлай. Чөнки бүгенге көндә әти-әниләрнең барысы да бала өчен спорт белән шөгыльләнергә түли алмас иде дип белдерде фикер алышу барышында. Иҗтимагый совет әгъзалары узып баручы елга биредә йомгак та ясады. Азнакай волонтерлары һәр вакыт ярдәмгә әзер. Мохтаҗ, ялгыз өлкәннәрне, физик мөмкинлекләре чикләнгән райондашларны барлап, ярдәм күрсәтүче волонтерлар хакында алдагы материалда. Коронавирус белән бәйле вәзгыятьтә мохтаҗ, ялгыз өлкәннәргә, физик мөмкинлекләре чикле кешеләргә азык-төлекне һәм башка кирәк-яракларны волонтерлар алып кайтып тапшырды. Бүгенге көндә дә ялгыз өлкәннәргә коронавирус диагнозлы авыруларга дарулар, кибеттән азык-төлек алып кайтып тапшырды районның актив яшьләре. Авылларда да яшьләр лидерлары волонтерлар төркемнәре туплап, ярдәм көткәннәргә игелек кыла.
Коронавирус афаты белән көрәштә район халкының исәнлеге өчен көнне төнгә ялгап үз-үзләрен аямый хезмәт куйган табиблар шәфкать ияләренә рәхмәт сүзләре белдереп райондашыбыз Ләйлә Карамова җыр иҗат иткән. Актүбә бистәсенең инвалидлар җәмгыяте рәисе Ләйлә Карамова моңа кадәр дә бик күп матур җырлар иҗат итеп район халкын гына түгел, Татарстан Республикасына да бик яхшы танылган иде. Ләйлә Карамованың матур җырын без яңалыклар чыгарылышыннан соң сезнең игътибарга да тәкъдим итәрбез. Ә шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән мәгълүматларыбыз тәмам, ялларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз. Bütün uylarınız Vakalattlı güzel hanımlar Şefkatli taşları sizin işi Günüldeki bulgan varmınlar Güzel ferişteler diyer idi İşke batır diske matırlar Ağır duvarlardan attırılır Kıyaş kebek menge volkarlar Güzel ferişteler diyer idim İşke batır dizge matırlar Ağır dularını da anıttırıp Kıyaş kebek menge volkarlar Maktavlarga loyık hemmegizde Baş iyemiz sizin karşıda Virüs digenler var taqalı Yaxşı bulur əli barsıda Güzel ferişteler diyer idim İşke batır dizge matırlar Ağır duvarlıdan attırılır Kıyaş kebek menge volkarlar Güzel ferişteler diyer idim İşke batır dizge matırlar Ağır duvarlıdan attırılır Kıyaş kebek menge volkarlar Şanlısı şite koşarında Yüreğinden kanlar toğanda Tırmışыбыз üçün korkmaybız Şunday tabipları bulganda Güzel ferişteler diyer idim İşke batır dizge matırlar Ağır duvarlıdan attırılır Kıyaş kebek menge volkarlar diyer idim İşke batır dizge matırlar Ağır duvarlıdan attırılır Kıyaş kebek menge volkarlar Ağır duvarlıdan attırılır Kıyaş kebek menge volkarlar Kıyaş kebek menge volkarlar Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Жұмғанның темасын ашықлап кетесі келі, ол да болса ватаныңны сүю, ол иманнан деп, яғни бізді Пейғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи вассалам ватанымызны, елімізді яратырға, сүйерге үйретті. Һәм де шулай ук әйтергә кирәк, Аллаһ субхана тағала Құр'ан-ы Кәримдә дә безгә китерә, ягъни Күк күкрәү сүрәсенең 11-нче аятында, әгәр дә сез үзегезнең холыкларыгызны үзгәртмәсәгез, Аллаһ Тәгалә үзгәртмәс ди, һәм дә берәр бәла каза җибәрсә, Аллаһ субхана тағала җибәргәннән качып булмас дип. Бу Коръан аятлары нәрсәгә карата әйтелгән? Безнең бүгенге көндәге булганына риза булмау сәбәпле инде Аллаһ субхана тағала безгә шушы аятларны китерә. Шундый мәгънәдә һәм дә әйтергә кирәк, әлбәттә без бүгенге көндә үзебезнең илебездә яшәп, һәм дә кайдыр читләргә карап, без шул читтәге булганга кызыгып, анда яшәмичә, анда хәлләрне белмичә, үзебезнең якларыбызны нәрсә без тотынабыз зарланырга, менә шулай бездә, менә булай бездә дип, һәм дә төрле зарлану, канәгатьсезлек белдерү бездә еш киң таралган, һәм дә әйтергә кирәк, менә шушы безнең хәлебезгә карата инде Аллаһ субхана тағала Коръан аятларын җибәргән, ул бездә генә түгел, безнең чорда гына түгел, безгә хәтта булган хәлләр, чөнки Коръан-ы Кәрим ул һәрбер даими рәвеш, һәрбер чорга туры килеп аны җиткерергә була. Шул сәбәпле инде әйтергә кирәк, менә безнең чорга да шулай ук туры килә. Шулай ук Ниса сүрәсенең 59-нчы аятында Аллаһ субхана тағала Коръан-ы Кәримдә безгә шундый мәгънәдә җиткерә, үзегезнең ягъни китерә Пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләнең илчесенә һәм үзегезнең җитәкчеләрегезгә итәгатьле булыгыз ди. Ягъни итәгатьле булу безнең мусульманнарның көндәлек безнең менә кылынатын гамәлләребездә ул чагаларга тиеш. Ягъни безнең тирәдә берәр төрле шундый халыкка карата, шәһәргә карата, илебезгә карата берәр мәгълүмат җиткерелсә, без аны шул вакытта зарланып, шуңа кисәтүләр куеп, менә шулай итәләр, булай итәләр дип, без үзебездән бер ризалыксыз белдерәбез. Әмма дә ләкин әйтергә кирәк, менә бу беренче аятында, беренче сүрәдә әйткән сүрәдә, Күк күкрәү сүрәсендә 11-нче аятында Аллаһ субхана тағала әйтте, әгәр дә сез үзегезнең үзгәртә алмасагыз, Аллаһ Тәгалә сезне үзгәртмәс диде. Ягъни безгә, һәрберебезгә үзебездән башларга кирәк, җәмәгать. Әгәр дә без үзебездән берәр өлеш кертә алсак, һәм үзебезнең якын тирәбезне үзгәртә алсак, әлхәмдүлиллаһ, һәрбер кеше шулай башкарган вакытыбызда, безнең илебездә дә, туган ягыбызда да, шәһәребездә дә, гаиләбездә дә, шулай ук туганнар арабызда да, барысында Аллаһ субхана тағала яхшыга үзгәртер. Һәм дә менә буйсыну мәсьәләсендә әйтергә кирәк, әгәр дә җитәкчеләр яклап яхшыга безне өндиләр икән, монда буйсынырга кирәк. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең гыйбадәт кылуыннан һәм Аллаһ Тәгаләнең кушканнарыннан безне тыялар икән, ул вакытта инде сораучыга аны эш итәргә кирәк. Шуңа күрә безнең менә ватаныбызны сөю, ул безнең иманыбыздан тора. Әгәр дә безнең иманлы булып, Аллаһ Тәгаләгә тәкъва булсак, әлбәттә без риза булып яшәрик шушы булган җирлекләребездә. Әлхәмдүлиллаһ дип, әлхәмдүлиллаһ, минем менә бүгенге көндә торыр урыным бар дип, әлхәмдүлиллаһ, сәламәтлегем бар дип, әлхәмдүлиллаһ, якыннарым, туганнарым кырыенда, Аллаһка шөкер дип, шушы җирлектә туганмын, һәм дә шушы җирлектә үземнең телем белән горурланып яшиммен дип, без сөенергә тиешбез.
Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, хадисендә шушы безнең темага кагылышлы. Ягъни, әгәр дә кеше иртән уянган чагында ди, сәламәт булса, ашарлык ризыгы булса, киергә киеме булса, ул белсен ди, ул иң бай кешеләрнең берсе булды ди. Ягъни, Пәйгамбәрбез шушы өч әйбердән безнең бу дөньялыкта барысында булганлыкны күрсәтә. Әмма дә ләкин һәрберебезнең дә төшенеп карасак, безнең Аллаһка шөкер таулар күчерелдәй кайберләребезнең сәламәтлекләребез бар. Әлхәмдүлилләh, холодильник тулы ризыкларыбыз. Әлхәмдүлилләh, кирәк булса барып алырга була. Әлхәмдүлилләh, гардероб шкафларыбыз тулы кием. Шушы өч әйбер әле анардан арттырып, Пәйгамбәребезнең бу хадисеннән арттырып шулай гайтырга кирәк. Торыр урыныбыз бар, йөри торган машиналарыбыз бар. Әлхәмдүлилләh, эшли торган эшләребез бар, Аллаһка шөкер. Менә шуңа күрә без бигрәк тә бүгенге көндә үзебез өчен шөкер кылып, Аллаһ Тәгалә шөкер кылып яшәргә тиешбез. Безнең шушы җирлектә Аллаһ Тәгалә тудырганына шөкер кылып яшәргә тиешбез. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә шундый күркәм, матур татар телен биргәнлеккә, шу татар телен без үзебездә, гаиләбездә, якын тирәдә без аны булдырырга тиешбез. Менә мусульман булган кешенең шулай ук вазифаларының берсе булып тора, ул да булса халыкка хезмәт кылу. Халыкка хезмәт кылу. Ничек итеп без үзебездән файда китерә алсак, шу хәдәре без үзебезне шушы эшкә тартырга тиешбез, үзебездән тырышлык күрсәтергә тиешбез. Менә шулай ук Пәйгамбәребезнең бер хадисен әйтәсе килә. Әгәр дә кеше үзеннән яхшылык эшли алса, кешегә яхшылыкны җиткерсен дигән. Әгәр дә яхшылыкны эшли алмасаң, анардан зыян килмәсен дигән. Менә шул мәсьәләләрдә әгәр дә төшенеп китсәк, без бүгенге көндә менә зарланудан тыш нинди файда китердек микән? Алыйк, кичкенә генә бер мисалдан булса да, үз якын тирәдә туганнарыбыз, гаиләбез арасында нинди яхшылык эшләдек микән? Нинди бер яхшы бер үрнәк күрсәтә алдык микән? Нинди бер яхшылыкка өнди алдык микән? Я да ниндидер бер начарлыктан тия алдык микән дип. Менә шундый үзебезгә сорау куйган чагында безгә нинди җавап килер? Гомумән булмаска да мөмкин. Гомумән менә шәһәребезгә карата без нинди яхшылык эшли алдык микән? Ул бит яхшылык, ягъни безнең ниндидер барып кемгәдер ярдәм итүдән генә тормый, кемгәдер акча бирү генә дә тормый. Менә кабырчыкта кызганычка каршы карап торасың, олы яшьтәге кешеләр сумкаларыннан алалар берәр шунда берәр ризык, шуның төргән кыягызын нәрсә җиргә атып ташлыйлар. Яда шешәләр янып ята төрле җирдә. Яда ниндидер кыягызлар ята, шүпләр ята. Менә шушыны урынына алып кую да, шүплеккә апарып ташлау да ул бит яхшы эшләргә керә. Әлхәмдүлилләh. Гади генә шушындый бер бәләкәй генә мисалдан алсак та, без үзебезнең илебез, туган җиребез өчен кайгыртып, беренче чиратта менә шушы эшебезне булдырсак та, ягъни үзебезнең артыбыздан шүпләмичә, үзебезнең артыннан чисталык, пөхтәлек кала торган булса да, бу бик яхшы эшкә өндәү була. Әлхәмдүлилләh, һәрберебез шуны башкарган вакытыбызда да без бик олы эшләгән булып чыгабыз. Әлхәмдүлилләh, менә шуңа күрә без аяк астында ятканны күрмибез. Менә шүпне алып кую ул яхшы эш икәнен күрмибез. Шулай ук кешегә елмаеп карау. Пәйгамбәрбез әйтте, кешегә елмаеп карау, бер яхшы сүз әйтү ул садака диде. Әлхәмдүлилләh. Менә үзебезнең мәсәлән берәр эшкә кагылышлы әйбергә кагыласың икән, менә үзебезнең яктагы кешеләр шундый бит алар ачулы, алар менә үзенә бер төрле дип шундый сүзләр ишетергә туры килә. Әмма дә ләкин без бит аны үзгәртә алабыз. Һәрберебез үзебездән башлап җәмәгать. Һәрберебез үзебездән башласак, бербезгә елмаеп йөрсәк, бербезгә яхшы мөнәсәбәттә булсак, бербезгә күрешеп, ассаламу алейкум ва алейкум ассалам дип күрешсәк, ул безнең якын тирәбезне үзгәртер. Ул безнең халыкның күңелен күтәренке итер. Бигрәк тә бүгенге көндә шундый бер
пассив төшенкелектә булган вакытта, әлхәмдүлилләh, менә шуларны күрә белеп, һәрберебез шуны башкарсак та, бер-беребезне хөрмәт кылсак, әлхәмдүлилләh, Аллаһ Субханаһу тәгалә безне үзгәрүен теләп, якын тирәләребезне дә үзгәртер, һәм дә үзебезнең холыкларыбызны, һәм дә үзебезнең карашларыбызны үзгәртер. Әлхәмдүлилләh, һәм дә шуның белән Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешкән хәлләребездә, Аллаһка шөкер, үзебезнең якларында сөеп яшәр идек. Әлхәмдүлилләh, барчаларыбызга да туган якларыбызны яратырга һәм дә хөрмәт кылып яшәргә насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Туган көннәр, гомер бәйрәмнәре елда килә шулай әйләнеп, менә тагын бер ел үтеп китте еллар чылбырына бәйләнеп. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң беренче тәбрикләүебез үзенең күркәм юбилеен 80 яшен билгеләп үтүче Әнисә апа Галиевага юлланыр. Котлы булсын, әни, туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең, кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Кадерле кешебез, газиз әниебез Галиева Әнисә Заһид кызын чын күңелебездән матур бәйрәме белән тәбрик итеп, күңел түреннән чыккан ихлас теләкләрне аның хөрмәтенә яңгыратабыз. Әниебез, бүген сиңа 80 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаманда әле яшь. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән яки үзебез дә белмичә рәнҗеткән өчен гафу ит. Көннәрең, әниебез, шатлык белән генә үтсен. Гомер юлларың да озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Ата-ана булмаса, әллә нинди сарайларның да яме калмый. Алардан үтәли җилләр исә. Әти-әни исән булса, карлыгач оясыдай кечкенә өйдә зиннәтле сарайдан зиннәтлерәк тоела. Ата-ана өчен бала, инде үзе әни, әти булса да барыбер бала бит. Менә без үзебез әниләр, әтиләр, хәтта яннарыбызда оныкларыбыз йөгереп йөри. Шушы самими балалык хисләрен яңадан тоемлар өчен сезнең янга җыелабыз. Без менә шушы бәйрәм табыны артында да үзебезнең кайчандыр беренче адымны атлаганда ничек куанган булсак, шулай куану хисен, беренче тапкыр мәктәпкә барганда ничек сөенгән булсак, шундый сөенү хисен һәм тагын әллә никадәр куанычлы көннәрне хәтергә төшереп, үзебезне бала итеп хис итеп утырабыз. Бала чакка вакытлы чагына булса да кайту бәхетенә без дөньяда сез яшәгәндә генә ирешәбез. Безгә мондый бәхеткә әле тагын озын-озак еллар ирешү бәхете насыйп булса иде. Мин бу мәҗлестән кәебезне шулай яшь, бәхетле һәм мөлаем итеп яшәткән өчен әткәемә дә зур рәхмәт әйтәсем килә. Әгәр дә ул аны сакламаса, кадерләмәсә, яратмаса, без бу көнне күрә алыр идек микән? Әниебезне кадерләгән, аны яраткан, саклаган, аны ихтирам итеп яшәгәнең өчен рәхмәт сиңа, әткәй. Хатын-кызны ихтирам итә белмәгән кеше үзе дә ихтирамга лаек була алмый дип, син безне үзең өйрәттең бит. Кадерле кешеләребез, шуңа күрә бүген икегезгә дә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Сез безнең иң газизләребез. Әни, газиз кешебез, гел шатланып яшә, кайгы хәсрәт күрмә, тыныч булсын синең һәр чак күңелең, бәрәкәтле матур тормыш сиңа,
кояшларга тиңе гомернең. Аппак карлы кышлар сиңа бары куанычлар китерсен. Кышлар белән бергә бәхет килсен. Гел елмайып гомер кичерсин. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше балалары, кияүе, оныклар һәм оныкчыклары диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Әниса апа, әлбәттә без дә чын йөрәктән сезне юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Балалар, оныкчыклар янәшәсендә алга табада куанып, парлы тормышта саулык, сәламәтлек белән гомер кичерегез. Biz seni kutlarga, kuanalar barcha balaların, senin bilen birge bulganга. Tuğan günün bilen koynar kutlap, zor tozalık sina tileybiz. Bizge ömür bergen büyük kişi, uluybiz bugün seni biz. Tuğan günün zor tozalık sina tileybiz. Bizge ömür bergen büyük kişi, uluybiz bugün seni biz. Bir balanga jite жылылыгың, изгилеккә тулы күңелең. Яшәүемә бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Нақшылда юмарта синәни, гаделдә син туры сүзледе. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә. Узак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Алдагы ихлас тәбрикләү хаты Тәбрида апа Хәкимҗановага юлланыр. Йылдызда җимелди ак карлар күмелә бар дөнья шатлыкка. Ак кышта килгәнсең дөньяга әйләнеп өр-яңа шатлыкка. Әнә шулай өр-яңа шатлык булып дөньяга килгән. Бүген дә безнең барыбызны да үзенең барлыгы белән шатландырып яшәүче, газиз һәм
кадерле кешебез Хәкимҗанова Тәбридә Баһаутдин кызы 12 декабрьдә үзенең күркәм 85 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Газизебез безнең Азнакай районы Әгер авылында туып үсеп, бүгенге көндә Тымытык авылында яши. Безнең әни сугыш чоры баласы. Әтиләре сугышка киткәч, 5 бала ятим кала алар. Хәтта иң кече сеңелләре бишектә генә була. 1949 елда әниләре үргәч, алар бик күп авырлыкларда күрәләр. Әнә шулай салкын кышларда табигать, бар тереклек сынауларга дучар булганда дөньяга килгән газиз кешебез нинди генә авырлыклар күрсә дә, кечкенәдән ялгыз ятим калса да, үзенең күңел аклыгын саклап, җан җылысын бүгенге көндә дә безнең белән бүлешеп яши. Әйе, кояш кебек җылы, кайнар йөрәкле, барыбызга да киң күңелле булып кала белүче газиз әниебез, сине чын күңелдән 85 яшьлек юбилеең белән тәбрик итәбез. Әйе, әни, бүген инде үзебез әти, әниләр, хәтта әби, бабайлар булсак та, синең янәшәңдә без бала бит. Кайтып сыеныр кешебез булганда, тормышыбыз да матур, дөньябыз да түгәрәк. Әни, әниебез безнең, тормышың әлбәттә җиңелләрдән булмаса да, бүгенгең матур бит. Балаларың, ынык-ыныкчыкларың белән бүгенге тормышың түгәрәк. Алга табада бәрәкәтле тормышта сөенеп кенә яшәүеңне телибез синең. Кышкы бизәкләр тормышыңа кабатланмас сөенечләр генә китерсен. Без балаларыңның, якыннарыңның күңел җылысын һәр көнне ямгә төреп, аларны кабул итеп ал. Иң мөһиме, без сиңа ныклы сәламәтлек һәм күңел тынычлыгы телибез. Алга табада безне үзеңнең барлыгың белән сөендереп кенә яшә. Әни, газиз кешебез, әбиебез, без сине чын күңелдән яратабыз. Без синең белән горурланабыз һәм без сиңа чиксез рәхмәтле. Әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт, әни. Һәммәбездән рәхмәт. Әни булдың. Әни булып калдың һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән балаларың Илсияр, Рамил, Илгизәр, Илмира, аныкларың Чулпан Айдар, Лилия Наил, Рәмзил, Регина, Илдус, Илшат, Гөлназ, Зилия, Резидә, Динар, аныкчыкларың Илназ, Әдилә, Руслан, Нурислам, Илхан, Азалия, Язилә диелде котлау хатында. Хөрмәтле Тәбридә апа, матур бәйрәмнәрегез котлы булсын. Якыннар сезне алга табада шатландырып кына торсын. Әле әни яннарыма бер сөйләшик әле туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларым алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларым алыйм, тойым әле синең җылыңны.
Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Утыр әле, утыр яннарыма, сузы әле моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы жырыңны. Кулларыңны кулларым алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әле моңлы жырыңны. Башкайымны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әле моңлы жырыңны. Тыңлыйм әле моңлы жарыңны. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына якынлашты. Бәйрәмнәрегез котлы булсын, табыннарыгыз түгәрәк булсын, якын кешеләр янәшәсендә сөенеп, куанып кына яшәргә ясын һәр барчагызга да дигән теләктә калабыз. Исән-имин булыгыз. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку.
Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.